بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün indi Yusuf Hazret bulmağanlıktan indi onun ornuna ders үткәрергә кирәк иде, шуңа күрә инде бу дәресебезне башлыйбыз. Һәм дәрес әлбәттә Юсуф хәзрәтнең ахирәт дәресләренә бәйләнмәгән, инде икенче бер темага булыр, һәм шуңа күрә ул китапны инде хәзрәт белән алга таба үзегез дәвам итерсез. Һәм бүгенге дәресебезнең темасы ул да булса вакытның әһәмияте. Вакытның әһәмияте хакында һәм без бүген күргәнегезчә, аңлаганыгызча, яңа 2019 елга кирдек. Шулай бит, һәм инде каникул вакытлары үзегездә күрәсез, шулай бит кешеләр ял итәләр. Эшләрдән, һәм инде мәктәпләрдән безнең балаларыбыз ял итәләр өйдә. Һәм шуңа күрә шушы вакытыбыз безнең файдалы үтсен дип тырышырга тиешбез. Һәм шуңа күрә бүгенге дәресебезнең темасы да шушы вакытка кагылышлы булыр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әлбәттә безгә вакытны үзенең хикмәте белән насыйп итте. Һәм шуңа күрә кешеләргә гомерләрен күркәм рәвештә үткәрергә, гомерләрен файдалы рәвештә үткәрергә безгә инде тормышыбызга вакытны насыйп итте. Һәм Аллаһ Тәгалә әлбәттә хикмәтеннән кыямәт көне алдыннан бигрәк тә вакыт тиз узыр. Шулай бит? Вакыт бик тиз үтәр, һәм шуңа күрә менә шул хәтта безнең яңа башланган 2019 ел инде менә кичә генә булган шикелле, әле яңа гына 2018 ел башланган иде. Әле яңа гына аның алдыннан тагын 17 ел башланган иде. Һәм шулай итеп гомеребезнең нинди генә өлешен алмыйк, әйме вакыт бик тиз узганлыгын истә алырбыз, ягъни күрербез. Һәм шуңа күрә бар, мәсәлән, кайсы бер кешеләр, абзыйлар белән сөйләшкәндә, бигрәк тә ул яшьтәге кешеләр белән, "Ничек хәлләрсең, бабай? Ничек хәлләрсең, әби?" дип әгәр дә сорау бирсәк аларга, "Ничек соң гомерең үтте?" дигәч, алар әйтерләр, "Гомер ди, как будто ди, менә бик тиз үткән шикелле ди. Менә кичә генә мәктәпне бетергән шикелле идем ди, кичә генә өйләнгән идем шикелле ди, кичә генә балаларым туган иде ди, бүген инде оныклары бар, бүген оныкларының балалары бар." Һәм шуңа күрә вакыты бик тиз үткәнлеген инде һәрбер кеше таный, һәм һәрбер кеше инде нәрсә эшли, һәрбер кеше шуны вакытның тиз узганлыгын кызгана. Һәм галимнәр бу хакта, вакытның тиз узуы хакында, һәм вакытның инде шулай итеп сиздерелмичә үтү хакында китапларда күп язалар бу хакта. Һәм шуларның берсе Ибн аль-Джаузи, Абул-Фарадж Ибн аль-Джаузи исемле бер галим, ул бу хакта булай дип яза. Һәм ди, ул инде безгә кадәр 8 гасыр элек яшәгән кеше, һәм безнең заманны күрсә ул тагын да инде гаҗәпләнер иде. Ләкин үз заманасында яшәгәндә дә шушындый гаҗәеп бер ниләр күзәтүләр алып барган. Һәм ул әйтә, һәм кешеләрнең күпчелегендә мин заманымда яшәгән кешеләрнең күпчелеген мин күрдем дип әйтә. Һәм ди, аларның вакытларын кызганыч рәвештә үткәрүләрен сизә башладым дип әйтә. Һәм әгәр дә төн җитсә дип әйтә, төннәрен алар йокламыйча файдасыз сөйләшүләр белән үткәрәләр дип әйтә. Яки үзләренең ни диннәренә, ни тормышларына файда китерми торган төрле буш китаплар укып үткәрәләр ди. Һәм әгәр дә көндезен булса дип әйтә, көндезен йоклап үткәрәләр, яки төрле алдалауларда, яки базарларда әзрәгә генә бер файдасызга йөреп, нәрсә эшлиләр дип әйтә, көндезләрен үткәрәләр дип әйтә. Һәм мин аларны, шушы кешеләрне, вакытларын бушка уздыручыларны нәрсә белән чагыштырдым ди? Мин ди, корабльга утырган кешеләр белән чагыштырдым дип әйтә. Һәм алар дип әйтә, корабль эчендә утыралар. Әмма ләкин корабльдә эчендә утырганнарын үзләре сизмиләр, белмиләр, корабль ди үзенең сәфәрендә, үзенең юлында дәвам итә дип әйтә. Һәм шуңа күрә менә әгәр дә нинди дә булса көймә, корабль, әгәр дә суның бер ягыннан, бер ярыннан китсә, шулай бит, аның кайчан да булса барыбер икенче ярга килеп терәләчәге
булачак. Шулай бит. Ягъни, аның бар башы, аның бар ахыры. Һәм шуңа күрә, менә шушы корабльдә утыручылар, алар белергә тиешләр, кайчанда булса аларның сәфәрләре тәмамланачак, кайчанда булса аларның шушы тормыш көймәләре ахырына таба килеп җитәчәк. Әмма ләкин алар бу хакта белмиләр, алар бу хакта уйланмыйлар һәм шушы сәфәрләрен инде кирәкмәгән төрле буш әйберләргә кулланалар, дип әйтә шушы галим. Икенче бер китабында нәкъ шул галим әйтә, һәм кешеләр арасында дип әйтә, күбесен тормышының мәгънәсен аңламаганлыкларын күрдем дип әйтә. Һәм кайсы берләренә Аллаһ Тәгалә байлык бирде дип әйтә, һәм аларга инде байлыкны җыярга, эшләргә Аллаһ Тәгалә аларга җиңеләйтте ди, ягъни эшләргә эшлисе юк, табасы юк, нидә дә булса нигә керәсе юк, чөнки Аллаһ Тәгалә байлык биргәч, алар инде тормышлары рәхәтләнгән, ләкин дип әйтә, алар менә шушы байлыклары булуына карамастан, алар көннәрен дип әйтә, буш әйберләргә үткәрәләр дип әйтә. Я базарда утырып торалар, я кешеләргә карыйлар дип әйтә. Алар янында нинди дә булса бузыклыклар, нинди дә булса эшәклекләр эшләнсә, алар моңа игътибар итмиләр дип әйтә, һәм шулай иттереп алар вакытларын бушка уздыралар. Икенчеләре дип әйтә, төрле кирәкмәгән сүзләр сөйләп, патшалар турында сөйләп, бәяләрнең кыйммәтләнгәнен, бәяләрнең ошсызланганнарын итеп инде сөйләшеп, алар нәрсә эшлиләр? Алар менә шушы вакытларны заяга уздыралар дип әйтә. Һәм шуңа күрә дип әйтә, менә шушы кешеләргә караганнан соң мин белдем бу кешеләр дип әйтә, рәхәтлек вакытында гомернең вакытның кыйммәтен белмиләр ди. Бүтін әйбер булганда, рәхәт булганда, тормышың бүтін булганда, алар һич тә уйланмыйлар дип әйтә бу хакта, илля мәгәр, әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән нинди дә булса кулына гына, әгәр дә вакытның хикмәте хакында гыйлем бирсә, менә шул кешеләр генә вакытларын файдалы итеп үткәрәләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Фуссилат сүрәсендә 35-нче аятында әйтте: "Ва ма юлаккаха илля зу хаззин азим", һәм менә бу әйбер хакында бары тик кемнәр генә төшенерләр ди? Зур өлешкә ия булганнары гына бу хакта уйланырлар, фикер йөртерләр, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә бу галим әйткәнчә, кешеләр күпчелек вакытта дип әйтә, рәхәтлек вакытында гомерләренең кыйммәтләрен белмиләр ди. Вакытларының кыйммәтләрен белмиләр дип әйтә. Һәм Әбул Фарадж Ибнул Җаузи исемле галимнең булган бер остазы. Ул остазның исеме Әбул Вафа Ибнул Акил. Һәм бу остаз шулай ук вакыт хакында бик тә хикмәтле сүзләр язып калдырылган булган. Һәм әйтелә, бер вакытны дип әйтә, менә шушы галимнең, бу инде Ибнул Җаузи исемле бер галим әйтә, шушы остазымның дип әйтә, галимнең үз куллары белән язган китабыннан шушы юлларын укыдым дип әйтә. Һәм ул әйтте дөрестлектә менә мин үзем яшәгәндә дип әйтә, гомеремнең бер генә сәгатен дә бушка уздырудан сакландым дип әйтә, курыктым дип әйтә. Һәм хәтта әгәр дә телем дип әйтә, картлык белән сөйләшүдән әгәр дә ул инде хәлсез калса чөнки ул картлык көнендә инде күрәсең авыр хәлгә калгандыр, сөйләшә алмый торгандыр, һәм телем әгәр дә Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән яки гыйлемле кешеләр белән сөйләшүдән әгәр дә минем телем дип әйтә, хәлсез калса һәм күзем дип әйтә, төрле файдалы китапларга караудан әгәр дә сукырайса дип әйтә, мин бүтән көчемне уйлауга бирдем дип әйтә, фикер йөртүгә бирдем дип әйтә. Һәм бер генә вакытны да инде буш калдырмадым, фикер йөртеп, инде нәрсә эшләдем дип әйтә, тырышканча кадәр язырга керештем дип әйтә. Ягъни китаплар язырга, төрле хикмәтләр язырга керештем дип әйтә, һәм үземне файдалы гыйлем истәүдә, файдалы гыйлем эзләүдә дип әйтә, 80 яшьлек картлык булган килеш, үземне көчлерәк күрә идем дип әйтә, үземнең 20 яшьлек вакытыма карый дип әйтә. Ягъни 20 яшьлек вакытымда минем нинди химмәтем, нинди тырышлыгым бар иде гыйлем алуда ул чагыштырырлык түгел мин 80 яшькә килеп җиткәч, ничек итеп керешеп, бүтән тырышлыгымны куеп, гыйлем алуга керешкәнем белән һич тагыштырып булмый Ягъни 80 яшендә ул тагын да көчлерәк инде гыйлем алырга сусаган килеш, нәрсә эшләгән? Гыйлем алырга
тырышкан, гыйлем эсләгән, һәм инде Аллаһ Тәгалә диненнән файдалы гыйлемнәрне өйрәнергә тырышкан. Һәм моның хикмәте нәрсәдә? Ни өчен 20 яшьлек булган вакытта бер төрле химмәт бик көчле түгел, шулай бит тырышлык бик көчле зур түгел, 80 яшендә инде бу хәтле дәрәҗәгә җиткән дигән сүзнең мәгънәсе галимнәр әйтәләр, чөнки 20 яшьлек булганда әле без бик тә уйламыйбыз. Әле гомер булыр әле укырбыз әле өйрәнербез әле, шулай бит әле гомер күп, әле без яшь, әле вакыт булыр әле. Ләкин 80 яшькә килеп җиткәч, инде кеше белә, әҗәле якын. Инде тормышы инде ахырына таба якынлашкан. Инде хәлсезләнгән, зәгыйфләнгән һәм шул вакытта үзенең ахиратына һәм тормышына файда китерерлек әйберләргә кеше инде әлбәттә хикмәтле кеше тагын да ныграк ябышып, тешләре белән инде бу форсатны ычкындырмаган. Һәм шуңа күрә менә шушы галим дә 80 яшьлек вакытымда тагын да инде тырышрак булдым дип әйтә, гыйлем эзләүдә дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәрбер мөэмин өчен, һәрбер мөселман өчен вакытның кадерен күрсәтүче һәм вакытның инде файдасын күрсәтүче иң зур ике чыганак, иң зур ике китап, ул инде Аллаһ Тәгаләнең китабы, Коръән китабы булырга тиеш, һәм шулай ук Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәллям хадисләр, сүзләре, Пәйгамбәребезнең эшләре, Пәйгамбәребезнең сөннәте булып торырга тиеш. Әлбәттә, бүгенге көндә вакытыңны ничек кулланырга икәнлеге хакында, вакытыңны ничек сарыф итәргә, ничек иттереп тәртипкә салырга икәнлеге хакында күп китаплар язылган. Психология китаплары булсынмы, яки башка идарә итү китаплары булсынмы, ләкин мөэмин мөселман өчен һәр вакытта иң зур хикмәт бирүче һәм иң зур тирән гыйлем бирүче ул инде Аллаһ Тәгалә китабы, Коръән булып торырга тиеш һәм Пәйгамбәребезнең сүзләре, сөннәте булып торырга тиеш. Һәм әгәр дә Коръәнгә мөрәҗәгать итсәк, Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә вакытны бик күп төрле яктан файдасын һәм хикмәтен күрсәтә. Һәм шуларның беренчесе Аллаһ Тәгалә вакыт белән яки вакытның кайсы бер өлешләре белән Коръәндә бик еш ант итә. Һәм вакытның өлешләре дигәч, вакыт бит инде ул теге растяжимый понятие дип әйтәбез инде русча. Шулай бит, ул тулы бер гомер булырга мөмкин, ул мәңгелек булырга мөмкин, ул бер ел булырга мөмкин, ул елның бер өлеше бер ай булырга мөмкин, бер атна, бер көн булырга мөмкин, яки көннең бер өлеше. Һәм менә шуларның күпчелеге белән Аллаһ Тәгалә Коръәндә ант итә. Безнең өчен ул бер кагыйдә булып торырга тиеш. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә нинди дә булса әйбер белән ант итә икән, нинди дә булса вакыт белән ант итә икән, димәк, менә шушы ант ителгән әйбернең зурлыгы, кадерлелеге һәм инде шушы вакытның әһәмиятен күрсәтеп тора. Һәм Аллаһ Тәгалә вакыт турында Гаср сүрәсендә әйтә. Һәм Гаср сүрәсендә һәммәбез дә беләбез инде ул кыска гына 3 аятлы сүрә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вал-аср иннал инсана лафи хуср илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил-хакки ва тавасау bis-сабр. Аллаһ Тәгалә әйтә, вакыт белән ант итәмен дип әйтә. Һәм бу аятны галимнәр төрлечә тәфсир кылалар, инде кемдер әйтә гаср вакыты белән, ягъни икенде намазы вакыты белән Аллаһ Тәгалә ант иткән дип әйтәләр. Икенче тәфсир галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгалә гомумән вакыт белән, кешенең яши торган гомере белән ант иткән дип әйтәләр. Икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, дөрестлектә кешеләр инде хәсрәттә булырлар ди. Өченче аятында илля мәгәр иман китергәннәр һәм изге гамәлләр кылганнар һәм бер-берсенә хаклык белән насихат итүчеләр һәм бер-берсенә сабырлык белән насихат итүчеләр, алар һәммәсе нәрсә эшләрләр ди? Хәсрәттә булмаслар дип әйтә. Ягъни гомумән кешелек хәсрәттә булыр, илля мәгәр менә булар, алар инде хәсрәттән имин калырлар дип әйтә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу сүрәдә вакыт белән ант иткән, гаср белән, вакыт белән ант иткән. Икенче бер аятта, Ләйл сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى. Каплаучы төн белән ант итәмен. Икенче аяты һәм нурландыручы көн белән ант итәмен дип әйтә Аллаһ Тәгалә.
Һәм шуңа күрә төн белән Аллаһ Тәгалә ант иткән, һәм төн ул вакытның бер өлеше, һәм көн белән яктыртучы, нурландыручы, көн белән ант иткән. Шулай ук Муддассир сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал-лейли иза адбар, вас-субхи иза асфар". Вас-субхи иза асфар. Китүче төн белән ант итәмен дип әйткән Аллаһ Тәгалә, һәм шулай ук таралучы иртә белән ант итәмен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шулай ук Коръән укыганда, әйме, без кайсы бер вакытларда менә шушындый аятларны укыгач, Аллаһ Тәгаләнең хәтта безнең тормышыбызның бер өлеше булган, бер күренеше булган әйберләр, күренешләр хакында Аллаһ Тәгалә бик матур итеп искә ала. Менә моны гарәп телендә әгәр дә без шушы аятларның мәгънәләрен аңласак, әйме, аның күркәм рәвештә матур иттереп әйткәнлеген күрербез. Иртә тарала дип әйтә. Менә таң атканда авыл җирендә бигрәк тә ул күренә, шәһәр җирендә бик күренми. Таң атканда яктылык ничек тарала башлый? Уфук сызыгы буенча әкрен-әкрен яктыртып, әкрен-әкрен таралып итә башлый. Шуннан соң әкренләп яктырыла, шулай бит. Һәм якты шул хәтле күбәя ки, аннан соң инде кояш та чыга. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең менә иртә тарала дигән сүзе, ул нәкъ менә уфук сызыгындагы таралган нур белән таралган нурны күрсәтә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә шушы мәгънәләрне безгә күрсәтүе, шулай ук Коръән теленең гаять матур булганлыгын күрсәтеп тора. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Тәквир сүрәсендә "Вал-лейли иза ас'ас, вас-субхи иза танаффас", килүче төн белән ант итәмен дип әйтә, ягъни каплап килүче төн белән ант итәмен, һәм сафлык белән сулый торган иртә белән ант итәмен дип әйтә. Шул ук менә монда да сафлык сулый торган иртә белән Аллаһ Тәгалә әйтә, ант итәмен дип әйтә. Һәм ул чынлап та шулай. Менә иртә белән торганда бигрәк тә җәй көне шулай бит, иртәнге суык, шундый рәхәт, әйме, ул безне туңдырмый, ләкин шундый саф һава, чиста һава, үләннәрдә, яфракларда шык әле кипмәгән, шулай бит, шундый рәхәт бер чор. Һәм менә сафлык, сулау белән дигән сүзнең мәгънәсе менә нәкъ шул вакытта күренә. Саф, чип-чиста һава, һәм дә менә шушы шыклар булуы, һәм инде менә шушы иртәнге матурлыкны бик яхшы рәвештә күрсәтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Фаҗр сүрәсендә әйтә, таң белән ант итәмен ди, һәм аннан соң килүче төн белән ант итәмен дип әйтә. Шулай ук Духа сүрәсендә Аллаһ Тәгалә көндезгә якын булган духа вакыты белән ант итәмен ди. Менә без бит инде нәфил намазны укыйбыз бит. Өйләгә хәтлек булган шушы 1-2 сәгать вакыты, ул инде шушы духа вакыты дип атала. Менә шул вакытта biz нәфил намазын укыйбыз, духа намазы дип атала ул. Һәм Аллаһ Тәгалә шул вакыт белән ант иткән. Һәм "Вал-лейли иза саҗа" дип әйтә икенче аятында. Һәм тынычландыра торган төн белән ант итәмен дип әйтә. Һәм шулай ук менә Аллаһ Тәгалә төнне тынычлык дип күрсәтә. Шулай бит. Тынычландыра торган бер вакыт итеп күрсәтә. Безнең кешеләрнең инде кайсы бер вакытта капма каршы килеп чыга. Шулай бит. Төн безнең тынычлык вакыты түгел, төн яшәү вакыты, сөйләшү вакыты, ашау эчү вакытына әйләнә кайсы бер вакытларда. Һәм кызганыч, кайсы бер мөселманнар Рамазан айлары нәкъ шулай уздыралар, мәсәлән, көндезен йоклап, әйме, төнен яшәү рәвешенә әйләндереп, бит Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйткән төнне? Тынычландыручы төн белән ант итәмен дип әйтә. Ягъни бөтенләй бер тынычлана, бөтенләй бер әкренәя, һәм шуңа күрә бу безгә дә бер хикмәт булып торырга тиеш. Аллаһ Тәгалә шулай ук Иншиқақ сүрәсендә "Фәлә уқсиму биш-шафақ" дип әйтә. Кичке шафақ белән ант итәмен дип әйтә. "Вал-лейли ва ма васақ", төн һәм төн җыйган әйберләр белән ант итәм дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм галимнәр менә шушы аятларны караганнан соң, шушы аятларны өйрәнгәннән соң булай дип әйтәләр, моның хикмәте нәрсәдә? Ни өчен Аллаһ Тәгалә вакытны шул хәтле ант итеп югарыга күтәргән дип әйткәч, галимнәр әйттеләр, вакыт үз ишенә безнең тормышыбызда очрый торган бар нәрсәне үз ишенә алган. Ул кеше яшәгәндә аның белән бәхет, шатлыклар булырга мөмкин, аның белән кайгы, хәсрәтләр булырга мөмкин. Яшәгән вакытында ул я
тере булырга мөмкин, исән-сау халәтендә, сәламәтлек халәтендә булырга мөмкин, яки авыру халәтендә булырга мөмкин. Шулай ук байлык белән яшәргә мөмкин, яки фәкыйрлек белән яшәргә мөмкин, һәм менә шушы төрле вакытлар аның белән уза, төрле халәтләр аның белән була, һәм ул нәрсә дип әйтә? Ул шушы тормышында, шушы төрле халәтләр аша яшәп, ул ди еш кына вакытның әһәмиятенә игътибар бирми, оныта, һәм гомеренең инде чын бәясен белми башлый. Ә бит әгәр дә гомерене буена 1000 ел буена, ничәмәгән еллар яшәмәсен, 1000 ел булсынмы ул мәсәлән анда, 100 ел булсынмы анда, 50 ел булсынмы, күпме генә яшәмәсен, әгәр дә ул шушы гомеренең бер өлешен, күпчелек өлешен, әгәр дә ул гөнаһлар эшләп, әгәр дә ул күферлектә булып, әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләнең газабына илтүче эшләр эшләп вакытын уздырып, һәм тормышының ахырына җиткәндә, әҗәленә килгәндә бер генә өлешен, шушы калган өлешен Аллаһ Тәгалә риза булган хәлдә, иманлы хәлдә үткәрсә, ул җәмәгать нәрсә эшли? Ул бөтен тормышыңны үзгәртергә мөмкин. Һәм синең алдагы килүче мәңгелек тормышыңны нәрсә эшләтә? Мәңгелек тормышыңны җәннәткә илтә. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә нигъмәтендә үткәрттерә. Һәм шуңа күрә менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтте, кайсы бер вакытта кешеләр дип әйтә, гомере буена дип әйтә, җәһәннәм әһелләре гамәлләрен кылалар дип әйтә, һәм үзенең үлеменә бер терсәк ара калганда гына тәкъдирендә язылган әйбер рас булып, ул ди җәннәт әһелләре гамәлен кыла дип әйтә, һәм шулай үлеп китә, һәм шуның белән җәннәткә керә ди. Һәм кайсы бер вакытта кешеләр ди, гомерләре буена алар җәннәт әһелләре гамәлләрен кылып, инде үлеменә бер терсәк ара калганда гына җәһәннәм әһелләре гамәлен кылалар да, һәм тәкъдирендәге язылган әйбер рас булып, алар җәһәннәмгә китәләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә бу нәрсәне күрсәтеп тора. Ягъни кешенең яшәгән тормышының калган өлешенең әгәр дә без бәясен белгән булсак, ягъни без яшибез мәсәлән, кемгәдер хәзер 30 яшь, ул инде 30 яшь, 30 ел буена бу дөньяда яши, кемгәдер 40, кемгәдер 50, кемгәдер 70, әйме, ләкин гомеребезнең калган өлешенең әгәр дә без күпме икәнлеген белгән булсак, без аны бик тә файдалы итеп үткәрергә тырышыр идек. Бик тә изгелекләр кылып, Аллаһ Раббыбыз риза булган хәлдә үткәрергә тырышыр идек. Һәм шуңа күрә бу һәрберебез өчен бер гыйбрәт булып торырга тиеш. Вакытның кадере, вакытның әһәмияте әҗәлеңә калган вакыт белән чагыштырганда бик тә кыйммәтле булып торырга тиеш. Һәм безгә бик тә инде әһәмиятле булып торырга тиеш. Менә именно шушы әҗәлеңә калган вакытың белән. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтә: "Хуаллази джа'ала ал-лейла ван-нахара хилфатан лиман арада ан йадзаккара ау арада шукура." Һәм Аллаһ Тәгалә дип әйтә, бер-берсен алмаштыручы төн белән көнне куйды дип әйтә. Һәм менә бу эшендә ди уйланырга теләгән, һәм шөкер итәргә теләгән, нәрсә дип әйтә? Шөкер итәргә теләгән кешеләргә бер мөгъҗиза, бер искә төшерү дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә көннең уза баруында, көн белән төннең алмашуында һәрберебез өчен бер гыйбрәт булып тора. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә вакыт белән күп аятларында ант итте. Икенчесе, ни өчен ислам шәригатендә вакыт кадерле булды? Икенчесе, чөнки безнең күп кенә гыйбадәтләребез вакыт белән бәйләнгән. Күп кенә гыйбадәтләребез вакыт белән башкарыла. Һәм шулар арасында әлбәттә безнең 5 вакыт намазыбыз. Һәм кайсы бер вакытта кешеләр сорыйлар: "Ник соң ул намазны ди ярамыйсың җыеп укырга? Бик тә рәхәт булыр иде" ди. Ягъни һәрбер фарыз намазны җыеп 5 минут, көненә 25 минут укыдың да рәхәтләнеп, аннан соң йөрисең, эшләреңә башкарасың, башкасын үтисең, һәм тегесен мосын эшлисең дип көннең калган өлешен бушатыр идең дип сорыйлар кайсы бер кешеләр. Ләкин Аллаһ Тәгалә бу хакта Коръәндә әйтте:
Иннас-салата канат алал муъминина китабан мавкута. Дөрестлектә намаз мөэминнәр өчен билгеле вакытта фарыз ителде ди. Һәм шуңа күрә безнең намазларыбыз, иртәнге намаз, өйле намаз, икенде намазы, ахшам намазы, ястү намазлары һәрберсе үз вакытында фарыз ителде. Һәм менә шул намазны ни кичектерергә ярамый, вакытыннан соңга укырга ярамый, ни вакытыннан иртә укырга ярамый. Һәрбер намазның бар билгеле үз вакыты, һәм шул намазның фарызлыгы өстебездән кайчан төшә? Нәкъ шул вакытта башкарсаң гына өстебездән төшә. Менә кайсы бер кешеләр бар, бигрәк тә заводларда эшләүче кешеләр инде, менә кыш көне безнең бит инде иртәнге намаз бик соң килә бит инде. Шулай бит. Кояш мәсәлән сәгать 8-дә чыкса, таң ата якынча сәгать 6-ларда, 6-нчы яртыларда, һәм кайсы бер кешеләр иртә белән эшкә баручы кешеләр әйтәләр, минем автобусым килә, хәзер заводка алып китә дип әйтә. Менә вакытым бар ди. Мин эштә намаз укый алмыйм ди, автобуста намаз укый алмыйм ди. Шуңа күрә кайсы берләр әйтәләр инде, мин иртәнге намазны нәрсә эшләдем ди? Иртәнге намазны вакыты кергәнчегә хәтлек укып китәм ди. Миңа башкача мөмкин түгел дип әйтә инде бер абзый. Мәйтәм абзый, мәйтәм, бу рәвешле иртәнге намазны укысаң, мәйтәм, фарызы өстеңнән төшмәячәк, мәйтәм. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сорау алачак. Чөнки иртәнге намаз ул үз вакытында укылырга тиеш. Һәм сөйләшкәч инде, мәйтәм, автобусың ничәдә килә? Ул килә шушы вакытта ди. Мәйтәм, ничә минут бара эшеңә хәтлек? 40 минут бара ди. Менә мәйтәм, 40 минут килеп җиткәч, өйдән тәһарәтеңне ал да, автобусыңа утыр да, 40 минут үткәч, килеп җитерсең эшеңә, һәм шуңа мәйтәм, бытовкада манда мәсәлән, анда бүлмәңдә манда мәсәлән, урамда мөһим түгел. Кыйблага таба юнәл дә, һәм астыңа берәр нәрсә җәеп, шунда мәйтәм намазыңны укы мәйтәм. Чөнки намаз фарыз булды үз вакытында башкарырга. Һәм бер нинди дә безнең бүгенге көндә гадәти тормышыбызның бер өлеше генә, бер генә сәбәбе дә безне намазны вакытыннан кичектерергә тиеш түгел. Әлбәттә бар инде теге русча әйтмешли крайне вынужденный ситуацияләр, әйме, алар турында инде аерым сөйләргә кирәк, ләкин намаз үз вакытында башкарылырга тиеш. Шулай ук, әгәр дә намазны соңга калдырсалар, вакыты чыкканчыга хәтлек укымасалар һәм вакыты чыккач кына укысалар, бу шулай ук җәмәгать бик тә куркыныч булган бер эш. Һәм галимнәр әйтәләр, әгәр дә ди вакыты чыгып ди намазны калдырсаң ди, намазыңны кире кайтарырга тиешсең, каза кылырга тиешсең, һәм шуның белән бергә тәүбә кылырга тиешсең дип әйтәләр. Чөнки синең эшләгән эшең зур гөнаһ булды дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә каза кыласың һәм тәүбә кыласың дип әйттеләр. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә намаз мәсьәләсендә һич тә теге җиңеллек белән карау ярамый. Чөнки намаз һәрберебез өчен әһәмиятле, иң зур гыйбадәтләрнең берсе булды һәм ул үз вакытында гына башкарылырга тиеш. Шулай ук закат, әйме, закат чыгарганда без аны вакыт белән үлчибез. Закат чыгарырга кемгә фарыз булды? Әгәр дә кешенең җыелган акчасы махсус лимиттан артып китсә, һәм ул бүгенге көндә мөфтият тарафыннан 200 мең, 210 мең тирәсе итеп билгеләнде. Әйме, һәм менә шул лимиттан артып китеп, 1 ел буена бер кимемичә акчаң ятса, нәрсә эшлисең? 1 ел үткәч, менә шушы акчаңның 2,5%, 40-тан бер өлешен закат итеп чыгарырга тиешсең. Әйе. 1 ел дигән әйбер, ул нинди ел? Безнең милади календаре буенча елмы? 365 көнлек елмы? Яки хиҗри елмы? Һәм галимнәр әйтәләр, әлбәттә, ул хиҗри ел дип әйтәләр. Хиҗри ел белән закатны чыгарырга кирәк дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә безнең закатыбыз да менә шушы вакыт исәпләнүенә бәйләнгән. Шул ук уразасы, мәсәлән, Рамазан айында һәрбер мөэмин мөселманга, сау сәламәт булган, балиглыкка ирешкән, үз акылында булган мөэмин мөселманга ураза тоту фарыз булды. Әйе. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтә: "Фәмән шаһида минкум аш-шахра фальясумху." Кем ди айны күрсә, ягъни Рамазан айын күрсә, уразасын тотсын дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә кемдер әйтергә мөмкин: "Җәй көне бит хәзер бит инде иң озын көннәр, төннәр кыска, мин тота алмыйм, алай авыр миңа." Яки мәсәлән анда җай
Жайсыз ул, лучше кыш көне тотырга дип инде, шушы фарыз булган уразаны күчерәсе килә икән, аның уразасы дөрес булмаячак. Чөнки ураза Рамазан аенда фарыз ителде. Һәм инде әлбәттә, инде бар исключениялар, искәрмәләр, әгәр дә кеше чирләсә, авырса, әгәр дә кеше сәфәрдә булса, ул инде уразасын башка көннәр вакытында каза кылырга тиеш. Ләкин асылда ураза Рамазан аенда фарыз ителгән, Рамазан аенда тотырга тиешле. Шулай ук хаҗ булсымы, мәсәлән, хаҗ гыйбадәте шулай ук билгеле вакытта кылына. Шулай бит, теләгән вакытында барып хаҗ гамәлен үтәү, ул җәмәгать хаҗдан китмәячәк. Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтә: "Әл-хаҗҗу ашһурун маълумат" дип әйтә. Хаҗ ди билгеле айларда гына үтәлә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә хаҗ гыйбадәте дә безнең вакытыбызга бәйләнгән, махсус вакытта гына үтәлергә тиеш. Һәм шулай ук безнең зикрләребез, без зикр итәбез, шулай бит иртәнге зикрләр бар, кичке зикрләр бар. Безнең нәфил гыйбадәтләребез бар, нәфил намазлары, нәфил уразалары бар. Нәфил намазлары дигәндән шул ук духа намазы, мәсәлән. Өйлә вакыты җиткәнчегә хәтлек үтәлә торган намаз. Шул ук нәфил уразалары дүшәмбе, пәнҗешәмбе һәм инде Шәввал аеның 6 көне һәм башкалары һәрберсе вакытка бәйләнгән. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтә: "Фасубханаллаһи хейна тумсуна ва хейна тусбихун". Һәм Аллаһ Тәгаләне мактагыз, зикр итегез, субханалла дип әйтегез ди, кайчан ди? Кич белән һәм иртәнге якта дип әйтә. "Ва лахул хамду фис самавати вал ард ва ашиян ва хейна тузһирун". Һәм Аллаһка барлык мактаулар хастыр. Аллаһка күкләрдә булган һәм җирдә булган барлык мактаулар хастыр, һәм сез Аллаһны улуглагыз кайчан? Төнлә һәм өйлә вакытларында Аллаһ Тәгалә Раббыбызны искә алыгыз, зикр итегез дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук тагын бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхаллазина аману зкуруллаха зикран касира". И иман китергән бәндәләр, Аллаһны күп итеп зикр итегез ди. "Ва саббихуху букратан ва асила". Һәм аны улуглагыз, мактагыз иртәнге якта һәм кояш батыр алдыннан дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә бу инде иртәнге һәм кичке зикрләр дип әйтәбез бит инде, аның вакыты шушы иртәнге намаздан алып кояш чыкканчыга хәтлек, һәм кичке зикрләрнең вакыты икенче намаз укылганнан соң кояш байыганчыга хәтлек дип әйтәләр галимнәребез. Шулай ук өченче сәбәбе, әгәр дә без Коръәнне һәм Пәйгамбәребез хадисләрен укып карасак, вакыт хакында нәрсә дип әйтелә? Вакыттан файда күрергә, вакыттан файда алырга дип Аллаһ Раббыбыз безгә Коръән аятларында бик күп ишарәләр кыла. Һәм Аллаһ Тәгалә мисал өчен Әл-Имран сүрәсендә 190-нчы аятында әйтә: "Инна фи халқис самавати вал арди ва ихтилафил лейли ван наһари лааятин лиулил албаб". Дөрестлектә дип әйтә, күкләрне һәм җирне барлыкка китерүдә һәм төн белән көнне алмаштыруда акыл ияләре өчен зур мөгъҗизалар бардыр дип әйтә. Кайсылары, кемнәр алар акыл ияләре? Алар ди Аллаһ Тәгаләне басып торган килеш, утырган килеш һәм яннарына яткан килеш искә алучылар дип әйтә. Һәм күкләрне һәм җирне барлыкка китергәндә фикер йөртүчеләр дип әйтә. Һәм алар бу сүзләрне әйтерләр ди: "Раббана ма халакта һаза батилан". Эй Раббым, син моны юкка гына барлыкка китермәдең. Субханака фақина азабан нар. Син барлык кимчелекләрдән паксың һәм безне ут газабыннан сакла дип әйтерләр ди. Һәм бу аяттан күренгәнчә, акыл ияләре, мөэминнәр, мөселманнар кемнәр алар? Алар ди Аллаһ Тәгаләне басып, утырып һәм яннарына ятып искә алучылар дип әйтәләр. Һәм бу аяттан чыгып, галимнәр Аллаһ Тәгаләне зикр итү һәм шул исәптән Коръәнне уку яткан килештә ярый дип әйтәләр. Чөнки Коръән уку ул зикрләрнең иң яхшысы булып санала. Зикрләрнең иң яхшыларының берсе дип санала.
Һәм шуңа күрә утырган килеш, баскан килеш, яттан укыйсыңмы, яки тотып укыйсыңмы Коръәнне, һәм яткан килеш, инде ятагыңа, караватыңа яткан килеш укырга ярый дип әйтәләр. Ләкин инде әгәр дә Коръәнне тотып укысаң, тәһарәтле булырга тиешсең, һәм инде әлбәттә теге шишенгән килеш, теге әдәпсез килеш түгел, өстеңә каплап, ятып, инде Коръән укырга була дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә Коръәннән карап булса да, яки яттан булса да, яткан килеш укырга ярый дип әйтелә. Шулай ук вакыт безнең өчен, Аллаһ Тәгалә куллары өчен, уен өчен бирелмәгән ди Аллаһ Тәгалә. Уен өчен түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә, бу инде 4-нчесе була. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Афахасибтум аннама халакнакум абатhan ва аннакум илайна ла турҗаун." Сез ди, без сезне уен өчен генә яраттык, һәм безгә кире кайтмаячаксыз дип уйлыйсызмыни? Дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм бу әлбәттә безнең өчен вагаз булып торырга тиеш, безнең тормышыбыз былай гына түгел, уен өчен түгел. Безнең тормышыбыз Аллаһ Тәгалә Раббыбыз өчен гыйбадәт кылырга, ахиратыбызны бәхетле итер өчен тормышыбызны Аллаһ Тәгалә безгә биргән, һәм һәммәбез Аллаһ хузурына кире кайтачакбыз дип әйтә. Һәм шуңа күрә галимнәр менә бу аятны укыганнан соң былай дип әйтәләр: кешенең гомере ди, ул ди яз көне шәшә торган вакыт кебек дип әйтә. Менә без бит яз җиткәч, җылы килгәч, карлардан җир ачылгач, без инде нәрсә эшлибез? Бакчаларыбызга җиләк җимешләр утыртабыз, бәрәңге утыртабыз, башка җимнәр сибәбез, әйме? Ни өчен? Көз көне безгә бер чиләк бәрәңгедән 2 капчык бәрәңге чыксын өчен дип. Шулай бит? Артсын өчен, безгә файда китерсен өчен дип без утыртабыз һәм аларны инде нәрсә эшлибез? Теге җәй буена карыйбыз, су сибәбез, йомшартабыз җирләрен, көз көне уңыш алсын өчен. Безнең кешеләрнең гомере дә нәкъ шулай. Без бу дөньяда җәмәгать, без нәрсә эшлибез? Үзебезнең алдагы мәңгелек тормышыбызны без утыртып, шушы ахирәттә җимешен күрер өчен шушы вакытны файдалы рәвештә үткәрергә тиешбез. Шушы вакытны үзебезгә инде күп файда белән әйләнеп кайтсын дип, безгә зур уңыш бирсен дип, менә шушы гомеребезне яшибез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр инде гомерләрен яшәгәндә бу тормышларын бушка, заяга уздырып, Аллаһ Раббыбызның газабына илтүче гамәлләр кылып, алар уңышларын нәрсәшәтәләр, уңышларын корыталар, бетерәләр һәм инде ахыр чиктә уңышсызлыкка ирешәләр. Һәм шулай ук 5-нчесе Коръәндә вакытны файдалыга үткәрмәгәнгә, вакытны изгелекләр эшләмәгәнгә үкенүчеләрнең сүзләре килә. Һәм Аллаһ Тәгалә бу үкенүчеләрне 2гә бүлде. Беренчеләре үлеп барганда, үлем килгәндә, әҗәлләре килгәндә күпләре нәрсә эшләрләр? Үкенерләр. Нигә эшләмәдем? Нигә ахиратыма файдалы гамәлләр кылмадым дип әйтерләр. Һәм Аллаһ Тәгалә Муъминун сүрәсендә мөшрикләрнең сүзләрен китерә. Һәм алар әйтерләр ди: әгәр дә аларның берәрсенә үлем килсә ди, алар әйтерләр: "Каля раббирҗиун", эй Раббым, мине кире кайтарсаң иде, мине әзрәк калдырсаң иде, ләалли а'малу салихан фима таракту, бәлки мин шушы элек кылмаган, башкармаган изгелекләрне эшләр идем дип әйтә. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә: "Калла иннаха калиматун хува каилуха", юкты, ул бары тик аның сүзе генә булып калыр дип әйтә. Ягъни аларның шушы үкенүләре ул бары тик нәрсә генә дип әйтә? Ул бары тик аларның акланулары гына дип әйтә. Әгәр дә аларга Аллаһ Тәгалә гомер биргән булса, әгәр дә әҗәлләрен ерагайткан булса, алар барыбер кайтып бу дөньяга нәрсә эшләрләр иде? Алар барыбер шул гөнаһларына чумып яшәрләр иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә 2нче бер аятында. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз аларга хакында нәрсә дип әйтер? Үлем вакытында алар бик каты үкенерләр. Шулай ук ахиратта да үкенерләр.
Һәм күп кенә сүрәләрдә һәм аятләрдә җәннәт әһелләре белән җәһәннәм әһелләре сөйләшкәнлекләре күрсәтелә. Шулай бит, һәм ничек иттереп алар бу дөньяга кайтыр идек, бу дөньяга кайтып изгелекләр эшләр идек дип, аларның сүзләре бик күп китерелә. Һәм шулар арасында Фатир сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина кафару лахум нару джаханнам ла юқда алейхим фаямуту ва ла юхаффафу анхум мин азабиха." Аллаһ Тәгалә әйтә, көфрлектә булганнарга җәһәннәм уты булыр дип әйтә, һәм ул ут аларны үтермәс ди, аларны газаплар һәм үтермәс дип әйтә, һәм аларга шушы газап җиңеләйтелмәс дип әйтә. Һәм без шулай итеп көфрлектә булган һәрбер кешегә җәзасын бирербез дип әйтә. Һәм алар кычкырырлар ди җәһәннәмдә, кычкырырлар, әйтерләр: "Эй Раббыбыз, безне чыгарсаң иде, без ди эшләгән гамәлләргә карый, изгелекләрне эшләр идек" дип әйтә. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә аларга әйтер: "Без сезгә ди тормышыгызны бирмәдекмени, вакытыгызны бирмәдек" дип әйтә. Һәм сезгә исегезгә төшермәдекмени, һәм сезгә кисәтүче килмәдемени, ягъни пәйгамбәрләр, илчеләр, кисәтүче килмәдемени дип әйтә. Һәм шуңа күрә татыгыз дип әйтә газапны. Татыгыз, һәм залим булган кешеләргә бер ярдәмче дә булмас дип әйтә. Муъминун сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шулай ук аларның сүзләрен китерә, һәм алар әйттеләр: "Кала кам лабистум фил арди адада синин", һәм Аллаһ аларга әйтер: "Сез җирдә ничә ел булдыгыз" дип сорар. Һәм алар әйтерләр: "Лабисна яуман ау ба'да яум". Алар әйтерләр ди: "Без ди бер генә көн булдык дөньяда" дип әйтә. Яки дөньяның бер генә өлешен булдык дип әйтерләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә алар ди узын гомерләрен әссенерләр дип әйтә. Бик әз яшәдек, ләкин аларның гомерләре узын булды. Аларның вакытлары, мөмкинчелекләре бик күп булды, ләкин алар шушы вакытларын файдалы кулланмадылар, һәм гомерләренең дә тиз үткәнлекләрен, һәм ахирәттә инде әз генә яшәгән кебек булдык. Эх, тагын да булса иде дип үкенгәнлекләрен Аллаһ Тәгалә китерә. Һәм алга таба монда берничә ни бар инде, ләкин безнең вакытыбыз тәмам була, азан була хәзер. Берсеңне әйтеп үтеп китәм. Менә вакытны саклар өчен киртәләр. Мөмин мөселманга вакытын файдалы саклар өчен берничә киртәләр бар, һәм шуларның берсе узын өмет. Кеше үзенең тормышына узын өметләр баглый. Әле булыр, әле вакыты килер, әле менә рәхәткә чыгырмын, әле менә пенсияга чыгырмын, әле менә шулай булыр, аннан соң башкарырмын бөтен изгелекләрен дип әйтүчеләр бар. Ләкин бу җәмәгать бер аклану гына, бер шайтаннан бер алдану гына. Аллаһ Тәгалә алар хакында әйтә: Пәйгамбәребез заманасында яшәгән Мәккә мөшрикләре пәйгамбәребезгә әйтәләр иде: "Качан соң килеп җитә инде ул газап? Качан соң килеп җитә инде ул җәһәннәм? Качан соң инде син вәгъдә иткән әйберләрең килә?" дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Иннахум яраунаху баида ва нараху кариба" дип әйттеләр. Алар ди шушы гомерләренең тәмамлануларын, әҗәлләрен бик ерак күрәләр дип әйтә. Ләкин без кыямәтне, без шушы хисап көнен бик якын күрәбез дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безнең гамәлләребезне кылырга форсатлар тудырса иде, һәм эшләребезне, изелекләребезне озакка калдырмыйча, инде мөмкинчелегебез булганда, вакытыбыз булганда кылырга насыйп итсен, һәм беребез дә җәмәгать узын өмет белән инде үз-үзебезне алдамыйк, үз-үзебезне инде шушы озын өметкә бәйләп, инде бүген үк эшли алган эшләребезне калдырмыйк. Һәм безнең халыкта да әйтелгән: "Калган эшкә кар ява" дип әйткәннәр, шулай бит. Һәм шуңа күрә бүген булдыра алган изгелекләреңне иртәгеңә калдырма, чөнки беребез дә белми әҗәлнең кайчан җитәчәген, вакытның кайчан бетәчәген. Һәм шуның белән тәмам. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.